Хәзер практик эшенә күчик. Электр өчен түләү таблицасын 1 киловатт-сәгать электр энергиясе бәясен саклаучы күзәнәк өчен абсолют туңдырылган адресны файдаланыгыз. Икенче бирәм. Электр өчен түләү таблицасында түләү суммасын исәпләү өчен түбәндәге кагыйдәләрне кулланыгыз. Әгәр сарыф ителгән энергия 100 киловатт-сәгатьтән артык булса, 1 киловатт-сәгать бәясе 50 тиен. Әгәр сарыф ителгән энергия 100 киловатт-сәгатьтән артык, ләкин 300 киловатт-сәгатьтән ким булса, бәясе 60 тиен. Әгәр сарыф ителгән энергия 300 киловатт-сәгать ким булмаса, 1 киловатт-сәгать 75 тиен булыр. Логик функцияләрдән файдаланыгыз. Балалар, шуның белән безнең практика эшебез тәмам. Ә сезгә уңышлар телим.